Безнең кворум җыелды дип саныйк. Әйдәгез. Без инде 11 кеше җыелдык монда. Аңа күрә экранга башласак та була. Халык инде керә барыр, без сөйли барырбыз. Инде бөтен кешене көтеп утырмыйк. Тагын бер кат барыгызга да хәерле кичләр. Барыгызны да күрергә мин бик шат. Ниһаять инде мин ике ат. Шуңа күрә монда инде бергә күрешергә мин барысына күрергә бик шат. Бүген без нәрсә турында сөйләшәбез? Бүген без сөйләшәбез. Так. Бүген без сөйләшәбез инде ясалма фәһемнәр ярдәмендә видео ясау турында. Бу өлкә ничек дип әйтим? Бер яктан яңа, чөнки инде менә узган атна эчендә генә бу видео ясау өлкәсендә безнең инде гомер күрмәгән сыйфаттагы яңа ясалма фәһем модельләре барлыкка килде. Шуңа күрә алар турында да без инде сөйләшеп узарбыз сезнең белән һәм инде бик күп кызыклы мәгълүмат, бик күп кызыклы информация без күрербез дип өметләнәм. Шулай. Так, башка көрәш юк буга, әйдәгез инде инде кечкенә генә презентацияны күрсәтеп үтәм, аннары инде ничек ясарбыз? Монда инде презентация түгел инде бу. Бер-ике фикерне генә инде ассызыклап үтеп, әзрәк теоретик рәвештә моны карабыз асыбыз килә. Аннары инде мин теге булган хәзерге замандагы кызыклы модельләрне сезгә күрсәтеп узармын. Максаты ни дә? Максаты менә инде ясалма фәһемнең нәрсә булдырганын, нәрсә эшли алганын тулырак өйрәнү, тулырак карауга багышланган. Шулай. Инде бүген без сөйләшәбез видео турында. Һәм инде видео турында без ике әйбер белергә тиеш. Техник яктан һәрбер видео ул фотографияләр тасмасы һәм аудио тасмасы. Гомумән алганда видеоның башка бер инде аермасы юк. Ягъни инде элекке заманда видеоларны ничек инде теге нәкъ менә физик тасмада яздырылганнар да һәм инде анда минем аңлавымча тасманың һәрбер ячейкасында инде һәрбер аерым бер кадр ясалган булган һәм шул инде шул кадрларны әйләндереп кешелеклелек инде ниндидер үзенчә видеолар барлыкка китергән заманында һәм ул инде физик тасмалардан җыелып, физик менә шундый теге фотокарточкалардан җыелып, инде тулы бер видеога әверелгән. Инде Советлар Союзындагы мультфильмнарны карасак та, анда да мультфильмнар шундый механика белән төзелә. Инде пластилиннан ясап, тагын нәрсәдән ясап, ниндидер фигуркаларны ясап, аларны бик яхшы рәвештә фотога төшереп, ну инде ниндидер рәвештә саклап, инде аларны бер тасмага җыйгач, инде барлыкка килә ниндидер мультфильмнар. Шуңа күрә элеккегәрәк фильмнарны, элеккегәрәк мультфильмнарны карасагыз, анда инде кадрдан кадрга күчү, алар теге чын-чынлап күзгә күренә. Без инде аңлыйбыз, менә монда бер кадр иде, аннары икенче кадр, аннары өченче кадр, аннары дүртенче кадр. Мәктәптә укыганда да кайберләребез әле аның белән уйнап чыгамыздыр. Теге дәфтәрнең читенә төрле кешеләрне ясап, аның төрле позаларын ясап, кулын күтәрәме, кулын кечкенә төшерәме, инде теге дәфтәрнең битләрен тиз генә теге ничек дип әйтим инде, шалтыратып алганда, анда инде үзенчә бер видеога охшаган ниндидер анимация барлыкка килә. Шуңа күрә инде ул без белергә тиеш, видео ул бары тик фотографияләр тусмасы. Узган дәрестә Райнур сөйләп узды инде безгә күпчелек фотография һәм рәсем ясаучы ясалма интеллектларны. Шуңа күрә инде ул менә шул ясалма фәһемнәрне видео тудырырга да ниндидер бер базис дип санарга була, чөнки алар безгә барлыкка китерәләр рәсемнәрне. Һәм инде шул рәсемнәрнең бик зур җыелмасын без җыйгач, барлыкка килә безнең видеоряд һәм ул инде безнең өчен теге бер анимация булып тора. Видеоларның инде нинди аермасы бар, ул инде бер секунд эчендә анда 60лап, 60, 90, 120 яки 30 кадр булырга мөмкин. Шуңа күрә безгә кирәк бик күп кадрлар. Һәм инде монда туа төп безнең авырлыклар. Кадрдан кадрга күчкәндә, ягъни рәсемнән рәсемгә күчкәндә, безнең дөньябыз гомумән алганда стабиль булырга тиеш. Ягъни әгәр дә инде мин хәзер сөйлим икән, минем теге йөзем, минем кулым, минем инде авызым селкенергә тиеш, минем арттагы бер нәрсә селкенмәскә тиеш. Һәм инде ясалма фәһемнәрнең гадәттә менә шуның белән иң зур проблемалар барлыкка килә иде. Һәм инде иң беренче видео ясаучы ясалма фәһемнәргә карасаң, анда андый ул мәсьәлә
bir vaqt, ko'pchilik ishroqda ishlamadi, anda endi fonda былай o'ynab yuri, kishi o'zi da o'ynab yuri, ana endi tegi turli og'zida silkina, qulog'ida silkina, stенасida silkina, butun narsa silkinaydi. Hozir endi mana 23-yil, 24-yilning boshlashында bu o'lka endi bik zo'r progressga erishdi. Ham endi shu progress bizga texnologik yoqdan yangi yo'llar ochadi, chunki biz endi shunchalik yaxshi animatsiya, yaxshi rasmlarni yasalma fahm yordamida yasay olamiz. Hem şol vaqtda audio tasmam. Audio bilan ishlaw turында biz endi kelesi adına qolib сөйләшеп китербез. Аның шулай ук үз үзенчәлекләре бар. Аудио формат белән эшләү исән фәһемдә ул гомумән фотография, текст белән чагыштырганда башка процесс. Чөнки тавыш инде ул гади физик дулкыннар җыелмасы. Шуңа күрә физик дулкыннар җыелмасы белән үзенчә эш итәргә кирәк. Һәм инде шуңа күрә моның белән эшләү үзенчә бер кызыклы процедура булып тора. Мин инде бәлки теоретик яктан да аның ничек эшләгәнен сезгә әзрәк сөйләп узар. Ләкин гомумән алганда инде аудио ул аудио, аудионы без барыбер теге башкача күз алырга тиеш. Хәзер әйдәгез инде видеоның нәкъ менә фотографиялар тасмасы булган өлешенә күбрәк күрсәтү ясыйк. Һәм инде аның белән шәп булганын, аның ничек барлыкка килгәнен без әкрен генә әзрәк сезнең белән сөйләшеп узарбыз. Монда теге кечкенә генә шулай ук кечкенә генә тагын бер слайд. Ничек кулланып буласың дигәндә, монда инде куллану рәвешләре бик күп төрле. Нәрсә генә ясак та була. Һәм инде монда безнең артык теге шикләребез юк. Мәсәлән, шулай инде маркетинг реклама өлкәсендә бу бик еш бик нык кулланыла. Ягъни без профессиональ актерларны ялламыйча, ниндидер профессиональ студийный видео төшерү кулланмыйча, инде бары тик ясалма фәһем ярдәмендә генә ниндидер реклама роликлары һәм башка маркетинг материаллары эшли алабыз. Күпчелек инде зур ширкәтләр моның белән кулланып карап, моны күрсәтеп, чынчылап та кызыклы результатлар күрсәтте. Моны яшереп булмый, яшереп булмый түгел, инде бик күп дөньяның брендлары хәзерге вакытта рекламаларын менә шу ясалма фәһемнәр ярдәмендә булдыралар. Һәм инде мин әйтеп узганча, узган атнада дөнья күрде гомумән кешенең фикерләү рәвешен ничек дип әйтим, үзгәртә торган ясалма фәһем, яңа ясалма фәһем ул Sora дип атала. Аны без инде хәзер карап утырабыз. Үтәрбез, ул инде гомумән теге менә бу бөтен видео өлкәсендә гомумән кеше күз алдына китермәсәк яңа мөмкинлекләр ача. Һәм шуңа күрә инде боларны шулай ук карап узарбыз. Шулай инде мәсәлән без видеоның стилен үзгәртә алабыз. Мәсәлән инде гади кинофильмны алып, яки гади съемканы алып, без инде аны мультфильм форматына күчерә алабыз. Аның өчен безгә артык теге зур көч куярга да кирәкми. Шулай инде фильмнар, анимацияларны ясый алабыз. Шулай ук теге әйтеп узганымча, безгә инде хәзер студия яллап, анда инде профессиональ видеолар төшерү кирәкми. Без инде гади рәвештә текст белән язып, текст белән аңлатып, бер ниндидер теге базис фотографияләрне күрсәтеп яки күрсәтмичә инде чын-чынлап видеолар ясый алабыз. Шуңа күрә боларны инде без шулай карап узарбыз. Шулай ук тагын бер бик кызык өлкә ул виртуаль аватарлар. Мәсәлән, минем бу ноутбуктан кызганычка каршы ул функция кушылмаган. Миңа аның өчен аккаунтка керергә кирәк. Мин инде бу компьютердан аккаунтка кермәдем. Мин инде теге әйбердә Zoom'да үземнең урынга аватарны куеп, аватар аша сөйләшә алам. Миңа хәзер каядыр керергә кирәк аның өчен. Мин дә аның белән хәзер шөгыльләнеп ята алмам. Ләкин менә шунда минем урынга инде минем мимикамны кабатлап, минем инде ничек дип әйтим, башымның йөрешен кабатлап инде аватарда сөйли ала. Ул инде хәзер авыр процесс түгел, аны инде бик күпләр эшләде. Боларны шулай ук сезнең белән хәзер карап узарбыз. Шулай ук инде без 2D, 3D модельләштерү ясый алабыз, төрле предметларны, төрле дөньяларны, төрле модельләрне видео рәвешендә без сезнең белән карый алабыз. Бик җиңел рәвештә, һәм инде алар бөтенесе дә текст ярдәмендә, гади кеше инструкциясе ярдәмендә үзгәртелә һәм җайлана ала. Бу инде гомумән теге башка сыймаслык нәрсә. Без әгәр дә видео бар икән, без ул видеога әйтә алабыз, әйдәле син миңа менә бу кеше урынына башка төрле кешене яса дип, яки менә бу бинаны алып ат, теге бинаны өстә дип, һәм башка шундый теге гади кеше
теле белән әйтеп, бик күп инде эшләр эшли алабыз. Бу гомумән алганда а, әле бер ел элек тә башка сыймаслык результат. Шуңа күрә менә миңа калса 24 елда безнең инде менә шу видео ясау өлкәсендә аеруча зур прогресска без ирешербез дип уйлыйм. Һәм инде шуңа күрә бу өлкәне күзәтеп барырга, карап барырга тәкъдим итәм. Без инде чатта да яңалыкларны алып барырга тырышырбыз. Әлегә тик алып бармыйбыз, ләкин инде моны барыбер теге комьюнити форматына күчереп, бер-беребез белән бүлешеп, сез дә күрсәгез, җибәрегез, без дә күрсәгез, җибәребез. Инде боларны карап барырга кирәк, чөнки 24 ел миңа калса менә видео өлкәсендә аеруча зур үсеш елы булыр. Чөнки 23 елда беренче рәттә инде безнең теге текст белән эшли торган ясалма фәһемнәр үсте. ChatGPT аркасында бөтен кеше шулар турында сөйләште. Хәзер инде миңа калса бөтен кеше менә видео белән эшләүче ясалма фәһемнәр турында сөйләшер. Һәм инде без бик күп эшләр эшли алабыз. Инде бер кечкенә генә мисал, анысының мин сайтын тиз генә таба алмадым, шуңа күрә картинка рәвешендә күрсәтәм. Инде менә шу ясалма фәһем ярдәмендә без киемнәрне киеп карый алабыз, үзебезне там төрле якка борып, нитеп, а, гади генә менә шу камералы экран янына килеп, ул камерага карап, без инде киемнәр сайлап, аларны безнең өстебездә ничек утыруын бик җиңел рәвештә карый алабыз. Кайсы бер инде чит ил ширкәтләре боларны үзләренең кибетләрендә көттеләр. Бу миңа калса инде безнең илгә дә килеп, безнең илдә дә популяр технологиягә әйләнер дип уйлыйм. Чөнки кибетләргә үзенең продукцияләрен сату өчен миңа калса бу бик яхшы инструмент. Шулай. Әйдәгез, хәзер инде конкрет мисалларга күчик. Иң кызыгы бер хәбәрдән башлыйсым килә. Бу турыда инде бөтен кеше язды, бик күп җирдә яздылар, сезнең үзегезнең дә ишеткәнегез бардыр. Гонконгта бер финансист, бер зур компаниянең финанс директоры мошенникларга 25 миллион доллар акча күчерә. Ничек була? Аны Zoom аша менә без хәзер ничек сөйләшәбез, Zoom аша очрашуга чакыралар да, аның ничек дип әйтим инде, җитәкчеләре исеменнән кереп, аларның йөзе белән, аларның тавышы белән бу кешегә инде кайсы бер реквизитларга, ниндидер эшләр өчен акча күчерергә өндиләр. Бу процесс бик озак вакыт бара, чөнки инде корпорацияләрдә тиз генә 5 минут эчендә 25 миллион долларны күчереп булмый. Ләкин инде алар менә шу очрашулар аша кешене чынлап 25 миллион доллар акчаны ниндидер счетка күчерергә өндиләр. Һәм инде финансист бу 25 миллион доллар акчаны күчерә, һәм инде бер нәрсә булмаганын аңлый. Һәм инде шуннан соң да полицияләр нәрсә эшли башлый, ләкин бу гомумән алганда котышкыч хәл. Чөнки бу безнең гадәти тормышыбызда да бара. Мин монда скриншотлар табырга онытканмын. Менә хәзер генә искә төште бу очрак. Безнең үзебезгә бу ничек кагыла ала? Менә бу мәсьәләне исәптә тотуыгызны сорыйм. Чөнки бу чынлап бик безнең куркынычсызлыгыбыз өчен бик мөһим мәсьәлә. Хәзер инде, мәсәлән, шул ук Телеграмда безнең аккаунтларны урлап, безнең туганнарыбызның аккаунтларын урлап, алар исеменнән безгә менә түгәрәк сообщениелар җибәрергә мөмкиннәр. Mesela инде түгәрәкне яздыралар, анда инде безнең туганыбыз яки безнең дустыбыз үзенең тавышы белән, үзенең стиле белән бездән акча сорый mesela. Дустым, әйдә син миңа 10 мең акча җибәреп тора әле, атна ахырына кадәр дип. Һәм бу видеода кешенең тавышы да, мимикасы да, хәтта сөйләм рәвеше дә чын булырга мөмкин. Чөнки ясалма фәһем ярдәмендә кешенең йөзен клонлаштыра алабыз, аватарын ясый алабыз, тавышын клонлаштыра алабыз. Аның сөйләмен күчерер өчен безгә инде аның бары тик элеккеге чатларында ничек аралашканын карау җитә. Шуңа күрә инде бик күп мошенниклар хәзерге заманда нишлиләр, алар аккаунтны урлыйлар. Кеше исеменнән теге гадәттә ул ничек сөйләшкән, шулай синең белән аралашуны дәвам итәләр. Һәм инде менә шу аралашу дәверендә бер моментта алар синнән акча сорыйлар, һәм инде син акчаны алып югалалар. Шуңа күрә хәзерге заманда әгәр дә туганнарыгыз, дусларыгыз, танышларыгыз ничек тә булса сездән акча сорыйлар икән, аларны үзләренең номерына шалтыратмыйча, берничә кешедән белешмичә, инде акчаны җибәрә күрмәгез, чөнки инде бу чынлап безнең теге заманның куркыныч бер вакыйгасы. Чөнки технологияләр инде алар теге яхшы кешеләргә, начар кешеләргә дә бер үк дәрәҗәдә алар куллана ала, һәм шуңа күрә инде моны шундый теге начар эшләр өчен дә кулланучылар саны бик күп. Һәм ул инде чынлап мөмкин. Нинди аватарлар ясап була соң дигән мәсьәләдә мин сезгә бер кечкенә типа бер сервисны күрсәтеп язарым килә. Бу Heigen дип атала. Бу менә AI аватарлар ясауга
каралган. Менә монда күрсәгез, инде бар, мәсәлән, буларның үзләренең Hey, оештыручыларның welcome to видеосы. Hey. Сез хәзер аудионы ишетмисездер дип саныйм мин. Идәгез әле мин экранны яңадан күрсәтим. Şöyle гына bypass алам. Эш. Так, хәзер сез минем аудионы Hey Jen, this is Josh. Hey Jen CEO. This is my instant avatar. Feel free to play with it. Hope you like it. Your instant avatar can totally be the same quality or even better. Simply follow my instructions when creating it. Can't wait to see your amazing avatar come to live. Менә бу чын-чынлап инде аватар ярдәмендә ясалган видео. Һәм инде, мәсәлән, минем исемнән дә шундый видеоларны карап була. Hey, Saidash Miftakov, your instant avatar is ready. Feel free to create videos with it. Also, click the feedback button to share what you think. Hope you enjoy. Менә шулай иттереп, инде минем исемнән дә төрле видеолар ясап була. Мәсәлән, инде менә шу аватарны кулланып, мин дә аңа ниндидер текст язам, мәсәлән, инглиз телендә. Һәм ул инде моны минем тавышым белән рәхәтләнеп озвучка ясап бирә ала. Һәм инде шу рәвештә бик күп контент хәзерге вакытта ясарга мөмкин. Мәсәлән, инде күп кешеләр Инстаграмнарын нәкъ менә шулай алып бара. Так, тавыш ишетеләме? Уйлый. Welcome to the new era of video creation with HeyGen. Simply type your script to get started. Тавыш бик начар ишетелә ахры, яме? Так, нәрсә булды икән? Минем ноутбукның тавышы тулысынча кушылган кебек инде ул. Ләкин монда ниндидер проблема бар. Ахры. Welcome to the new era of video creation with HeyGen. Simply type your script to get started. Нигәдер моның тавышы әкренәйде. Нигә шулай була ала икән бу? Менә карап алыйм әле. Терсәк. Бар икән. Welcome to the new era of video creation with HeyGen. Simply type your script to get started. Нигә шулай булды әле бу? Эх. Так. Узан торыйм. Welcome to the new era of video creation with HeyGen. Simply type your script to get started. Мен хәзерәк яхшырган булырга тиеш дип уйлыйм. Инде менә бу инглиз телендә булды, мин аны рус телендә яза алам. Һәм инде менә шу рәвештә монда күп телләрдә аудио эшләп була. Һәм инде мин менә монда submit сүзенә баскач. Привет, как поживаешь? Сегодня мы разбираем тему генерации видео с помощью генеративного искусственного интеллекта. Вот. Һәм инде менә шу рәвештә без инде анда нинди кирәк шундый текст яза алабыз. Һәм инде бик күп санлы телләрдә аны ничектер эшли алабыз. Менә монда телләр списогы бар. Гарәп теле, инде Бангладеш, Болгария, Каталан, Китай һәм башка бик күп телләр. Безнеңчә каршымда татар теле юк. Ләкин шуңа да карамастан, мәсәлән, төрек теле бар. Һәм инде без төрек телен сайлап, төрек ничек дип әйтим? Төрек язылышы белән татар сүзләрен әйтәбез икән. Аның гомумән алганда теге әйтелеше татар теленә бик якын була. Мәсәлән, инде менә шуны ук төрек телендә тыңлап карый алабыз. Без тыңлап карый әле башта. Merhaba, nasılsın? Bugün üretken yapay zekayı kullanarak video oluşturma konusunu tartışıyoruz. Шул рәвештә инде без теге нинди телдә телибез, шундый телдә үзебезгә кирәкле контентны ясый алабыз. Һәм инде менә шу үзебезнең йөзебез белән, үзебезнең дикция белән, үзебезнең мимика белән инде менә шу видеоны булдыра алабыз. Монда нинди мөһим момент бар? Монда бары тик кирәк безнең 2 минут камерага карап нәрсәдер сөйләвебез. Менә бу видеода инде мин 2 минут камерага нәрсәдер сөйләдем. Ул янда минем мимикамны, минем сөйләү рәвешемне
минем тавышымны истә калдырды һәм инде шул тавыш белән менә бу бөтен аудиоларына язып бирә. Мин әле монда хәтта татарча мәсәлән аудиоскрипт яздырсам, ул инде шул ук аудионы да монда күчереп бирә ала. Һәм инде тел тип авызның ничек дип әйтим, йөрешен дә инде ул менә хәзер безгә нышлап бирә ала. Әйдәгез, мәсәлән, менә шунда язып, хәзер инде сезгә нәрсәдер сөйлим, менә мин сөйләгән арада менә бу аудио яздырыла. Һәм инде менә шу яздырылган аудионы мин үземнең аватарга яки башка бер аватарга куям икән. Ул инде аватар үзенең мимикасын кабатлап, үзенең күз йөрешләрен, үзенең белмим нинди кулын дикциясын һәм башкасын кабатлап, инде мин менә хәзер сөйләгән текстны сезгә башкарачак. Әйдәгез, 27 секунд җитеп торсын. Әйдәгез, аны алыйк һәм инде монда басабыз без превью кнопкасына. Ул инде менә шу аудионы минем аватарга куячак. Язып, монда submit сүзенә басарга кирәк. Һәм инде ул күпмедер вакыт эчендә безгә бу видеоны әзерләп бирәчәк, менә күреп торасыз. Мәсәлән, инде башка видеоларны карасагыз, монда без дуслар белән хыялланып алган идек. Хәзер инде моның бер мисалын сезгә күрсәтеп китә алам. Анимация достигла новых высот. Спустя всего 2 месяца Runway представили новую функцию – Multi-Motion Brush. Подумать только, как быстро прогрессируют нейросети. Теперь есть возможность одновременно оживить до 5 различных областей твоих фотографий. Если хочешь научиться эффективно пользоваться нейросетями, пиши в комментарии слово «гайд», и я отправлю тебе инструкцию. Менә шул рәвештә без инде теге Instagramны тутыралар әле телемиле видеолар белән. Менә шундый телемиле видеоларны без дә инде тиз арада гына ясый алабыз һәм инде аның телемилесен генә түгел, файдалысын да без шайтырып эшләп чыга алабыз. Бу минем инде сөйләгән видеом хәзер әзерләнә 27% дигән. Ул инде әзер булгач, без аны шулай карап карый алабыз. Шул рәвештә инде без менә бу аватарларны татар телендә дә сөйләштерә алабыз. Һәм инде, мәсәлән, безгә кирәк икән төрле видеоблоклар. Без инде төрле видеоблоклар төшерер өчен безгә сәгатьләр буе студиядә утырып нәрсәдер языры кирәкми. Бары тик 2 минут студиядәме яки башка җирдәме гади телефонга видео төшереп куябыз да. Һәм инде менә шул видеоны менә шушы рәвешле анимация ясап, аватарны сөйләштереп, без инде үзебезгә ниндидер әзер видеолар ала алабыз. Бу өчен чынлап инде безнең блогинг индустриясын татар телле блогерларга бу инде бик зур үсеш бирергә мөмкин, чөнки инде бу рәвешле яңа материал барлыкка китерүнең бәясен күпкә нык төшереп була. Әлбәттә ки, моның инде сыйфаты студиядә яздырылган сыйфатка килми, ләкин инде безнең инде блогерларыбызны карасак, бөтенесе дә артык яхшы сыйфатта видео төшерәләр дип әйтмәс идем. Һәм инде халыкка гомумән артык яхшы сыйфаттагы видео кирәк тә түгел. Аңа инде ниндидер бер кызык материал кирәк. Шуңа күрә инде менә бу видеоларны алып, аларга яхшы ничек дип әйтим, монтаж ясасак, бу инде күп җиткән һәм инде ниндидер яхшы мисалларны, яхшы материалларны без инде шулай итеп булдыра алабыз. 68% миңа тагын хәзер 32% тулганчы нәрсәләр сөйләргә кирәк. Мин сезгә нәрсә сөйлишен белмим. Әйдәгез, бу видеоны көтик. Так, ул арада әйтеп узарга кирәк инде, менә бу Хейджен исеман сервислар, алар күбесе түләүле. Бу бик мөһим момент. Ләкин инде гомумән ясалма фәһемгә багышланган өлкәдә мин инде ялгышмасам әйтеп узган идем, бушлай сервислар гадәттә начар була. Яхшы сервис гадәттә яхшы булмый, бушлай сервис гадәттә яхшы булмый. Шуңа күрә алар өчен түләргә кирәк, чөнки бу видеоны ясау ул бик зур хисаплау ресурслары таләп итә. Менә бу видеоларны менә ясар өчен генә дә миңа калса инде йөзләгән меңлек компьютерлар кимендә кирәк. Үзебез генә әйтсәк, бу инде Хейдженның, аларның менә бу компьютерлары һәм башка технологияләре, алар миңа калса йөзләгән мең генә түгел, дистәләгән миллион доллар торалар. Һәм инде аларның менә бу алар өчен бу чынлап кыйбат. Бер видео, мәсәлән, 27 секундлык. Ул кимендә 27-не 60-ка тапкырлыйбыз да, ничә кадр була? Ул була безнең 1000 кадр. Менә 1000 рәсем булар менә шу видео өчен ясыйлар. Һәм инде ул рәсемнәрне бер калыпка җыялар. Шуңа күрә бу чынлап мин бик авыр процедура, хисаплау ягыннан да, вакыт ягыннан да, һәм инде компьютерлар ягыннан да. Менә әйдәгез карап карыйк, инде видео булып чыкты. Мин монда чынлап татар телендә аны озвучка бирдем. Беренче кадры бик матур килеп чыкмаган, конечно. Язып,
Хәзер инде сезгә нәрсәдер сөйлим, менә мин сөйләгән арада менә бу аудио яздырыла. Һәм инде менә яздырылган аудионы мин үземнең аватарга яки башка бер аватарга куям икән. Ул инде аватар үзенең мимикасын кабатлап, үзенең күз йөрешләрен, үзенең кулган дикциясын һәм башкасын кабатлап, инде мин менә хәзер сөйләгән текстны сезгә башкарачак. Ничек сезгә? Комментарийларга язып җибәрегез. Чынбарлык белән нык аерыламы? Яки әгәр дә мин менә бу видеоны хәзер зумда күрсәтсәм һәм бу видеода күрсәтсәм, сез аермасын сизә алыр идегез микән? Чатта үзегезнең фикерләрегезне, эмоцияләрегезне язып бирә аласыз. Бу чынлап минем аңлавымча гомумән башка сыймаслык технология һәм башка сыймаслык результат. Шуңа күрә монда кирәкле барча эшне дә булдырып була. Ләкин инде монда аларның саклану чаралары бик күп. Чөнки мин инде башка кешене куеп, монда аның аватарын ясый алмыйм, чөнки аның үзеннән инде ризалык кирәк. Бу әйдәгез тагын бер тапкыр карыйбыз. Менә бу видео мин түгел. Менә бу аватар минем исемнән инде үзе менә бу видеоны ясап, хәзер инде сезгә нәрсәдер сөйлим, менә мин сөйләгән арада менә бу аудио яздырыла. Һәм инде менә яздырылган аудионы мин үземнең аватарга яки башка бер аватарга куям икән. Ул инде аватар үзенең мимикасын кабатлап, үзенең күз йөрешләрен, үзенең кулган дикциясын һәм башкасын кабатлап, инде мин менә хәзер сөйләгән текстны сезгә башкарачак. Шулай дөрес язасыз Instagram турында. Instagramда бик күп блогерлар хәзер нәкъ менә шулай эшлиләр. Так, Ринат әфәнде, сезгә видеоның тавышы башкаларга ишетелде микән видеоның тавышы? Ишетелмәгән булса, бу проблема. Ишетелде диләр. Так. Ярар, әйдәгез, мин бу видеоны әле өстәмә чатка да ыргытырмын. Сезгә карар өчен. Бу, Ремзилә, бу дөрес әйтәсез, бу минем ясалма двойник дисәк була, ясалма аватар. Һәм инде мин бу аватар күзлегеннән инде төрле сүзләр сөйли алам. Әгәр дә бу аватар башка кешенең кулына эләгә икән, алар минем исемнән нинди нәрсә телиләр, шуны сөйләтә алалар. Һәм инде әгәр дә сез хәзерге заманда интернетта берәр атаклы шәхеснең ниндидер провокацион сүзләр сөйләп чыкканын күрәсез икән, бу инде чынлап, ничек дип әйтим, ясалма фәһем ярдәмендә ясалган фейк булырга мөмкин. Аңа күрә хәзерге вакытта инде берәр информация күрәсез икән, аның дөрестлеген исбатлаганча, аны ялган дип санасагыз да була, чөнки бу чынлап бик коркыныч технология. Так, Ремзилә, кытайча да сөйли аласыңмы дидегез? Сөйли алам. Моны рәхәтләнеп ясап була. Ясыйммы? Әйдәгез. Ярый, хәзер. Так, мин моннан хәзер чыгам. Мин монда әйберләр булгач. Так, миңа кирәк яңадан кайтабыз. Инде алабыз. Так, бу аудио урынына без монда куябыз берәр текст. Так, мин инде моны мәсәлән куя алам Кытай теленә. Так, моңа ни өчен текстны үзгәртергә белмим. Чөнки мин текстны монда язырга тиеш. Так, берәр җайлы гына әзер текст куя алырга кирәк. Әйдәгез, менә моны алыйм. Моннан текстны алам. Куям монда. Менә монда басам тәрҗемә итәргә дип Кытай теленә. Кытай теленә тәрҗемә итәбез. Һәм басабыз ясарга. Һәм көтәбез тагын берничә минут. Бу инде гомумән алганда башка сыймаслык технология. Чөнки менә бу хәмим Кытай теленә күчерсен өчен әзрәк әле бу уйлый. Нигәдер Кытай телендә бу миңа моны сөйләп бирә алмаска охшап тора. Хәзер яңа карыйм әле.
Ләкин гомумән алганда, монда менә шул нинди телдә кирәк, шундый телдә инде без үзебезчә видеолар ясый алабыз. Ялгышмасам, кайчан булган әле ул? Менә бу технология барлыкка килгән мизгелләрдә, бер 3-4 ай элек, ниндидер министрлар коллегиясеннән соң ниндидер очрашудан Рөстәм 时 Нургали 间发生在1月中旬。так, Рөстәм Нургалиевичнең ниндидер сөйләвен, менә шулай иттереп, нәкъ менә шулай иттереп, кыт- күп төрле төрләрдә видео ясап чыгардылар. Һәм бу инде чынлап теге интернетта мем булып таралды. Моны инде бик күп кеше теге репостлар ясап, күрсәтеп, инде ниндидер кызыклы шундый мисалларны күрсәттеләр. Шуңа күрә бу технология инде чынлап менә шундый мәсьәләләр ясарга элек бирә. Һәм инде сез аңлыйсыз, менә шундый ук рәвештә берәү сезнең туганыгызны яки үзегезне алып, сезнең яки туганыгыз исеменнән әллә нәрсәләр сөйләргә мөмкин. Һәм инде шулай ук теге кешене алдаларга да моны кулланырга мөмкин. Так, имза кайдан алына бу текст? Әллә кайдан? Нинди текст куясыз? Шуны әйтә. Монда текстның теге ниндидер калыпларга туры килүе кирәкми. Сез нинди текст язасыз, ул инде шул текстны язып бирәчәк. Бу сервисларны видеофильмнарны татар теленә тәрҗемә итү өчен кулланып буламы? Без башта субтитрлар ясыйбыз, аннан соң алар татар теленә тәрҗемә итәбез, аннан соң тавышлатабыз. Әйе, гомумән алганда, менә бу сервис белән генә аны эшләп булмыйдыр дип уйлыйм, чөнки монда инде яздырылган аватар кирәк. Ләкин гомумән алганда технологик рәвештә без моны булдыра алабыз. Моның өчен бар LipSync дигән технология. Теге инглиз теленнән тәрҗемә иткәндә lip ул инде иреннәр, sync типа аларны синхронизацияләү. Инде менә шул технология ярдәмендә без гади рәвештә мәсәлән видео фильмның видеосын алабыз, яки мультфильмның. Андагы текстны үзгәртәбез һәм инде шунда күрсәтелгән геройга менә шул липсинк технологиясын кулланып, инде ул кешенең мимикасын үзгәртәбез. Бу чын-чынлап хәзерге вакытта теге шишелгән мәсьәлә. Без инде ул мәсьәләне шулай итеп шиша алабыз һәм инде видеоларны бик нык сыйфатлы рәвештә күчерә алабыз. Әйе, тавышы да оригиналга якын ясап була, монысы инде voice clone дип атала. Бу инде теге тавыш белән эшләү ясалма фәһеменә күбрәк карый. Бу турыда без сезнең белән киләсе дәрестә инде сөйләшеп китәрбез. Ләкин гомумән алганда, әйе, тавышын да нәкъ менә оригинал телендә эшләтеп була. Мәсәлән, менә сез монда күрәсез ич, бу бит минем тавыш белән төрекчә, кытайча, татарча, русча текстларны сөйли. Тавыш әлбәттә инде 100% нәкъ минеке түгел, ләкин инде бик теге белмәсәгез, аны инде гадәттә аерып булмый. Так, безнең видеобыз 65%-ка әзер Кытай телендә. Шуңа күрә менә Кытай телендә минем ничек сөйләшкәнемне күрәсегез килсә, әйдәгез тагын 1 минут көтик тә инде Сәйдәшнең Кытай телендә видео сөйләгәнен инде хәбәргә карап узарбыз. Әгәр дә мин сөйләсәм синнән урыс телендә яки татар телендә, син шулай мине кытайча сөйләтеп яздыра аласыңмы? Әйе. Кирәкле любой кешене шундый телдә сөйләтеп яздырып була. Менә мин хәзер нигә дә яздырып алырга телим. Менә синең әле менә бу язмаңның текстын чыганагында, что бу менә күренсен, что шушай бер ясалма синең аватар икән. Әйе, мин менә бу яңалыктан алдым. Финансист инцидент, финансист изган конго дигән бу каян алынды? Бу бер ниндидер бер сайттан, Google'дан табылган бер сайтта бу хәбәр. Менә бу теге финанс өлкәсендәге 25 миллионлык мошенничество турында. Инде менә шул текстны чатка куялы, шушы әле аларның урысчасын чатка куй, мен кешегә күрсәтер өчен. әйдәгез. Синең кытайча. Так, менә Чатка куй, мин кулланырмын. әйдәгез, менә монда җибәрдем. Инде Чатка куй. Zoom'да чатка куйдым, күрсәгез. Һәм инде менә шуны кулланып, менә мин видео әзер. Вот шушының менә шушы кызык була, менә бу. Әйе. Урысчасы да бар, кытайчасы да була инде. Әйе. Менә мин Кытай телендә шуны хәзер сезгә сөйләп узам. 时间发生在1月中旬，诈骗者利用人工智能和几名公司员工的公开照片和视频，进行了一次虚假的视频通话。一位香港金融家受到了代表一位英国财务总监参加在线会议的邀请，在通话过程中，管理层要求金融家进行秘密交易。据受害者称，谈话中的所有参与者看起来和说话都像真人一样，而且金融家都认得他们。Менә булды. 时间发生在1月中旬。 Безнең Кытай телендәге инде аватар булды.
Шулай. Так, мында тагын бер сорау калган иде. Ясалган видеоны чын видеодан ышанычлы рәвештә аерып буламы? Кызганычка каршы юк. Кызганычка каршы хәзерге вакытта безнең бер бик зур проблемабыз бар. Текст булсынмы, аудио булсынмы, видео булсынмы, рәсем булсынмы, безнең хәзерге вакытта чын фотографияны, чын текстны, чын видеоны ясалмадан аерырга мөмкинлегебез юк. Техник рәвештә ул мөмкин түгел, чөнки ясалма фәһемнәр алар инде нәкъ менә чынга охшаш булырлык итеп ясалган. Һәм инде шуңа күрә аларның теге менә бу прогрессы кызганычка каршы безне менә шундый дөньяга илтте. Шуңа күрә әйтеп узганымча инде, әгәр дә сез берәр шаккаткыч информация күрәсез икән, сез инде беренче чиратта тикшерегез. Бик нык тикшерергә киңәш итәм. Чөнки инде нинди генә видеомы, материалмы күрсәгез, ул инде хәзерге вакытта ясалма фәһем ярдәмендә эшләнгән булырга мөмкин, ягъни ялган, дөреслеккә туры килмәгән һәм башка нәрсәләр булырга мөмкин. Мәсәлән, инде бер ара интернетта таралды, Эйфель башнасында, Парижда янгын чыккан икән дип. Ул инде яңа чыкканның фото видеоларын алар бары тик ясалма фәһем ярдәмендә ясалган була. Һәм инде шуңа да карамастан бу материал бик нык тарала. Шуңа күрә журналистлар өчен бу инде аеруча мөһим булып тора миңа калса. Чөнки чынлап коркыныч дөнья, комментариядә язылганча, чөнки менә бу технологияләр инде безгә хакны ялганнан аеруны тагын да нык авырайталар. Һәм инде информацияны тикшерү өчен безгә аеруча игътибарлы булырга кирәк. Чөнки инде кем нәрсә тери, шуның белән шуны эшли ала, һәм инде бу чынлап куркыныч. Без теге ялган, ничек әйтим, чын барлыкка объектив рәвештә карасак, безнең хәзер безне бик кызыклы дөнья көтә. Чөнки 2 ел эчендә текст ясау, картинка ясау һәм видео ясау өлкәсендә кешенең башына сыймаслык прогресс булды. Миңа калса инде хәзерге заманның бик күп профессияләре тиз арада алар роботка алышыначак. Бу кызганычка каршы димме соң инде бәхеткә димме, ниндидер бик зур прогресска илтәчәк. Бу безнең Рәсәйдә генә әле кирип җитмәде, ләкин чит илләрдә бик күп компаниялар инде бик массалы рәвештә үзенең эшләрен кыскарталар. Мәсәлән, Google'лар, Facebook ише компаниялар, алар инде меңләгән кешеләрне кыскартырга мөмкин. Һәм бу инде теге чын барлык. Күпчелек аеруча креатив индустриядә эшләүчеләргә бу кагылачак. Чөнки инде әгәр дә мәсәлән берәр кешенең профессиясе аудио интервьюларны расшифровка ясау булса, яки инде мәсәлән видеоларга озвучка ясау булса, алар инде хәзер кирәк түгел. Чөнки алар арасында ясалма интеллект аны күпкә яхшырак эшли. Шуңа күрә буларны истә тотып, инде буларны кулланып үсешкә ирешергә мин сезне теге ничек дип әйтим инде, этәрәм. Чөнки башкача очракта инде безнең бик күп өлкә эшебез алар инде башкача эшләнә башлаячак, һәм инде ул башкачага безгә ничек тә булса ияләнергә кирәк булачак. Шулай, бу инде теге иң кызыклы, иң ничек дип әйтим, хайплы өлкәсе и аватарлар. Булар турында әле бик күп сөйләргә була, ләкин миңа калса хәзергә җиткән. Так, иттек алга. Менә шушы ярты минутлык монологны яздырып, башка телгә тәрҗемә итеп сөйләтү өчен күпме акча чыгарга тиеш? Менә хәзер Менә күпме акчалык сөйләдең син? Мин менә хәзер $2 сөйләдем. Юк, $1, 100 сум. Димәк, мин сорасам синнән бер 2 минутлык монолог син миңа ярдәм итәсеңме? Әйе, ләкин анда сезнең аватарны кертергә кирәк. Моның инде шикләүләре бар. Минем инде кайсыдыр аватарны алып атып, сезнекенә алыштырып. Ләкин гомумән алганда бу мөмкин. Ләкин аватарны барлыкка китерү өчен сезнең ярдәмегез кирәк, чөнки әгәр дә сез үзегез мин буны эшләргә риза, бу нәкъ минем исемнән башка кеше эшләми дип, менә шундый теге видео языруыгыз кирәк. Һәм шул видео белән генә сезнең аватарны эшләргә мөмкин. Чөнки алай булмаса, һәр кеше инде мәсәлән безнең берәр атаклы шәхесебезне, Илон Маскны һәм башка кешене кертә дә, шуның исеменнән әллә нәрсә сөйли башласа, безнең дөнья хаоска китә. Шуңа күрә болар инде менә шундый Бу сакланыш. татарча сөйләми инде. Татарча сөйләми гомумән алганда, ләкин инде татар текстын төрек язуы белән язсак, яки инде моңа әзер аудио язма бирсәк, бу инде моны сөйләтергә мөмкин. Ләкин ул очракта тексттан эшләми, аудиодан эшли. Менә бит Татарчасы кызык түгел, кытайчасы кызык инде. Кытайчасы кызык инде. Менә татарчасы Әйбәт англис телендә. Менә мин теләр идем бер
bir minutluk monolog yazar İngilizce aksentsiz. Була, проблемасы yok. Bu çok Söyleştik mi? hafif texnologiya. Sen aşağıyım. Benim Boş listага yazarsız. Сөйләшеп бетеребез дәрестән соң. Dersten sonra переговорим, ладно? Ярар. Әлбәттә. Яхшы. Бу инде теге иң кызыклы технология, алга таба алай кызык булмаячак, ләкин инде барыбер шуңа карамастан бик зур мөмкинлекләрне күрсәтәбез. Чатка кирик әле. Шундый сервис бар дип ишеткән идем. Үлгән туганнарның хәбәрләрен, видеосын, фотосын ясама һәм сервисына йөклиләр. Шул сервис аватарны ясап, шул үлгән кеше исеменнән аралаша. Чынлап та бу мөмкин. Чөнки техник рәвештән моңа бернинди шикләү юк. Инде рәхәтләнеп, бик җиңел рәвештә инде моны эшләргә мөмкин. Бу инде яхшысында, начарына да мөмкинлек ача. Моны инде теге дөрес рәвештә кулланырга гына кирәк. Мәсәлән, шул ук олылар арасында деменция белән интегүче картларга аларның инде теге хәтерләре бик проблематик рәвешкә килә. Һәм инде деменцияле авыруларга яшәү һәм аларның туганнарына бик нык авыр. Чөнки алар инде хәзерге дөньялыкны, хәзерге чынбарлыкны аңлап бетерәскә мөмкиннәр. Һәм инде шулай ук менә шу ясалма фәһем ярдәмендә аларга менә истәлекләрен хәзерге дөньялык белән бәйләп, мәсәлән, аларның балалары турында сөйләп, аларның ничек тормышларын, кайда яшәгәннәрен сөйләп, инде аларның авыруларын да, аларның менә бу халәтләрен дә җиңеләйтүче сервислар бар. Шуңа күрә моны инде теге шундый яхшы юлга да кулланырга мөмкин. Моны бары тик, ник дип әйтим, проблематиканы белеп, шул проблематикага кирәкле технология табу гына кирәк. Шуңа күрә инде әгәр дә сезнең менә шундый файдалы өлкәдә кулланырга теләгегез һәм фикерләрегез, идеяләрегез бар икән, аны инде чатта, дәрестән чатта яза аласыз. Без инде менә шу Телеграмда сезнең белән ул фикерләр турында шулай ук фикерләшә алабыз. Бу технологияның мөмкинлекләре чынлап бик нык зур. Без әле аларның мөмкинлекләрен дөрес әйткәндә аңлап бетерә алмыйбыз. Менә шул инде Ринат әфәнде чатта әйткәнчә, видео, мультфильмнар төшерү, аларны тәрҗемә итү һәм башка өлкәләрдә безнең инде бик зур мөмкинлекләребез бар, чынлап та. Һәм инде, мәсәлән, татар телендә менә бу видео, аудио белән эшләүне без тиз арада ясап чыга алсак, аны локальләштерә алсак, без инде татар телле видеоларны, фильмнарны, тәрҗемәләрне бик тиз арада эшли алабыз. Чөнки инде ул тик, мәсәлән, аның субтитрын, аның тәрҗемәсен дә без шулай автоматик рәвештә эшли алабыз. Чөнки инде безнең бар тәрҗемәчеләребез, онлайн тәрҗемәче, шул ук, ничек дип әйтим, тел ясалма фәһемнәре, ул текстны үзгәртүче, текстны яхшыртучы. Шуңа күрә инде без менә бу бөтен процедураны автоматлаштыра алабыз. Шуңа күрә инде, мәсәлән, әгәр дә араларыгызда тәрҗемә белән профессиональ яки кызыксыну рәвешендә шөгыльләнүчеләрегез бар икән, миңа шулай ук яза аласыз, яки гомум чатка Телеграмда. Без инде бу мәсьәләне шулай ук сөйләшә алабыз, чөнки миңа калса, хәзерге вакытта татар телле контент булдыру өлкәсендә ясалма фәһемне бик нык кулланырга кирәк, чөнки инде бер кешегә бер сәгатьлек аралашуны көне буе транскрипция ясап утырганчы, аны инде ясалма фәһемгә бирү күпкә яхшырак, һәм инде шуның белән без бер көн вакытыбызны экономиялый алабыз. Һәм инде гомумән теге менә шу контент эшләүче кешеләргә менә бу өлкәгә бик нык карарга. Söyleş, buna bir soңгы cümlemini kabutladım, ben anlamadım. Buna bir kişiye degenden başlagandan sözlerin işittim, lakin Так, әйдәгез, мәсәлән, transkripsiya degan нәрсә булды ул. Мәсәлән, хәзерге вакытта журналистлар интервью алырга мөмкиннәр. Сән бер сәгать бер кеше белән алар сөйләшеп чыгалар. Аннары менә шу бер сәгатьлек интервью алгач, алар инде аны текстка, аудиодан текстка берәр көн буе күчереп утырырга мөмкиннәр. Тыңлап, аны текстка күчереп, бу процесс инде автоматлаштыра ала. Бу инде бу турыда без киләсе дәресләр менән тулырак сөйләшеп китербез. Тәкъдим итәсез. Мин сөйлим, ул аны текстка әйләндереп, макалага әйләндереп бирә, шулаймы? Әйе. Мен диктовать итәм, ул минем секретарша, ул язып бирә миңа. Әйе. Менә шундый сервислар ярдәмендә без инде журналистиканы, мәсәлән, мультипликацияны, фильмнар тәрҗемә итүне бик нык автоматлаштыра алабыз. Һәм инде аларга сарыф ителә торган вакытны 2, 3, 4, 5 тапкырга киметә алабыз. Чөнки технологияләр безгә андый мөмкинлек бирә. Мәсәлән, журналистлар белән, кайсы бер журналистлар белән аралашканда да алар да миңа әйтәләр, көне буе наш сөйләшкән интервьюның аудиосын алар текстка күчереп утыралар, язып утыралар.
Инде аның урынына без текстлаштыра алабыз икән, бу безнең өчен бик зур эш булачак. Татарча диктофон язмасын да текстлаштыра ала дисең. Әлегә юк. Әлегә безнең бар speech.татар. Бу инде семиотик институтының эше. Менә моның бу ничек дип әйтим, бу технология ярдәмендә диктофон язмасын без текстлаштыра алабыз. Ләкин әле кызганычка каршы ул сервис эчендә язманы кертеп булмый. Анда үзең хәзер теге моменттагы сөйләсәң генә ул аны текстка күчерә. Без семиотик институты белән бу якта контактта, менә әле бүген генә күрештек. Ринат абый белән һәм без нәрсә турында сөйләштек. Без инде аларның эшләрен кулланып, инде төрле тел өчен сервислар булдырырга телибез. Инде безнең барбер кызыксынган кешеләребез дә бар. Чатта мәсәлән Дима, Дмитрий исемле егет безнең бар. Ул да бу мәсьәләдә бик нык кызыксына. Без инде аларның эшләре алардан сорап, аларның менә бу сервисларына доступ сорап, без инде менә шы татарча диктофон язмасын текстлаштыра торган сервис эшләргә телибез. Кайчан без аны эшләп чыгарбыз әйтә алмыйм. Чөнки инде монда семиотик институты белән сөйләшергә дә кирәк, техник яктан да моны эшләп чыгарга кирәк. Ләкин гомумән алганда бу техник хәзер инде технологик яктан авыр эш түгел. Аны техник рәвештә бары тик эшләп чыгарга кирәк. Миңа калса, чын-чынлап тотынсак, без моны 1-2 ай эчендә миңа калса эшләп чыга алабыз. Семиотик институты катнаша аламы? Без алар хәзерге вакытта аларның планнарында кайсы бер модельләрне ачу, алар чын-чынлап теге тулы бөтен дөньяга аны ачарга телиләр. Инде әгәр дә безнең конкрет проектлар бар икән, алар инде теге телне саклауга аеруча каралган икән, алар әйттеләр, без сезнең белән эшләргә әзер дип. Шуңа күрә инде сезнең шулай ук семиотик институты сервисларын беренче кулланып, берәр сервислар ясарга теләгегез бар икән, шулай ук килегез, сөйләшербез. Без инде шуларны бергә җыеп семиотик институты белән аралашырга телибез. Чөнки чын-чынлап семиотик институты безнең төп кая килергә, менә бу Телеграмдагы чатка яки миңа Телеграмда личкага язырсыз. Без инде аларны бергә ул турыда фикерләп, берәр нинди упаковкага салырбыз. Бу яктан инде семиотик институты безнең чын-чынлап теге ал әйдәп баручы организациябыз булып тора. Чөнки аларда бөтен безнең менә бөтен технологик яктан ясалма фәһем ягыннан бөтен үк түгел, бөтен үк димим инде. Ләкин төп прогресс алар кулы белән башкарыла. Шуңа күрә инде аларга без бик рәхмәтле. Һәм инде алар белән бергә эшне алып барасы килә, чөнки алар безгә чын-чынлап бик зур технологик мөмкинлекләр ача. Никадәр тизрәк без бу сервисларны эшлибез, шулкадәр тизрәк без татар телендә күбрәк интервьюлар чыгара башлыйбыз, күбрәк текст ясый башлыйбыз, күбрәк материал эшли башлыйбыз һәм шулкадәр күбрәк безнең әле ясалма фәһемебез дә үсәчәк, чөнки безнең материалыбыз, контентыбыз күбәячәк. Һәм шул контентны инде кулланып ясалма фәһем алга таба тагын да үсәчәк. Шуңа күрә бу чын-чынлап безнең өчен бик зур мөмкинлекләр. Буларны инде кулланырга кирәк. Шулай, тагын башка сораулар бармы икән бу турыда чатта? Булмаса, әйдәгез, алга таба күчик. Мин хәзер сезгә Телеграмнан гына берничә видео күрсәтәм. Нәрсә турында бу? Мин инде әйтеп узганымча, узган атна менә видео ясау өлкәсендә гомумән башка сыймаслык прогресс булды. Безнең гомумән теге хәтта дөньяның иң көчле галимнәре ясалма фәһем моны эшли алмый дигән нәрсәләр алар эшләнә башлады. Хәзер мин сезгә берничә видео күрсәтеп узасым килә Телеграмда. Так. Хәзер әйдәгез, чираттан буларны ачабыз. Мин сезгә видео күрсәтәм, сез аны чатка языгыз. Ул ясалма фәһем ясаганмы яки кеше ясаганмы? Беренче видео. Тавышлары юк, шуңа күрә тавышы булмаса куярмыз. Булар теге тавышсыз видеолар. Әйдәгез, ничек уйлыйсыз, бу чын видеомы яки ясалма фәһем ясаганмы? Чатта үзегезнең фикерләрегезне калдырсагыз була. Мин арада су эчеп алам. Чын диючеләр бар. Тагын инде фикерләр. Видео үзе шулай әкренме? Әйе, видео үзе шулай әкрен. Ләкин инде минем теге интернет әзрәк интернет белән проблема булса, ул инде үзе дә әкрен мөмкин, ләкин гомумән алганда видео әкрен.
Этнең йөреше әз генә әкренрәк чынбарлыкка караганда. Чын кебек, алдан ук беләсәң шундый ярыйдым дия, чынлап. Бөтен кеше шундый буйлый, ләкин бу видеоны ясалма фәһем ясады. Бу эт чынбарлыкта юк, бу стеналар, бу тәрәзәләр, бу шәһәр гомумән теге дөньялыкта юк. Чынлап моны ясалма фәһем ясый. Ә менә монысын әйдәгез уйлап карыйк әле. Менә бу кемдер поезддан фотография төшерә, видео төшерә. Караңга керде, аның йөзе күренде һәм дальше китте видео. Әйдәгез моның турында языгыз, тагын бер тапкыр карыйбыз, тагын языгыз. Чынмы, ясалма фәһемме? Чын кебек. Мин дә нәкъ шулай уйладым, ләкин мин моны ясалма фәһем ясаганын аңлагач, минем гомумән ничек дип әйтим, чәчем агарды дисәм артык була инде, чәчем агарып бетмәде. Ләкин бу чынлап ясалма фәһемнең дөньяны аңлавын күрсәтә. Карагыз, менә бу бер моментында туктатам. Карагыз, менә бу моментта ясалма фәһем караңгы зданиегә кергәч, нәкъ менә шул урында кешенең теге, ничек дип әйтим, сурәтен көзгедә кебек күрсәтүне аңлый. Ничек ул аны аңлый? Без бер кеше аңлата алмый әлегә. Хәтта менә шу өлкәдә ясалма фәһем өлкәсендә эзләнүләр алып баручы галимнәр дә күбесе шакката, дөресен әйткәндә. Һәм бу инде гомумән теге бер яктан куркыныч тудыра дип тә әйтергә була, чөнки инде хәзер инде нинди генә видеоны алма, без аның чын түгелме икәнен аңлый алмыйбыз. Белмим, мин үзем менә бу видеоларны күргәч шаккатам. Мин чынлап ышана алмыйм аларның ясалма фәһем тарафыннан ясалган булуына. Ләкин факт, бу чынлап ясалма фәһем тарафыннан ясала. Шулай, Skynet диючеләр, ну, шулай дисәк була. Без чынлап менә технологик революция бара безнең тормышыбызда. Чөнки инде ChatGPT-ни алыйк, моны алыйк, бөтенесе алар тормышыбызны үзгәртә. Һәм инде гомумән без уйлый алмаган нидер результатларга китерә. Шулай, тагын бер видеоны без карабыз. Монда ниндидер телевизорлар җыелмасы. Аңлавыгызча, моны шулай ук ясалма фәһем барлыкка китерә. Менә һәр телевизорда нәрсәләр күрсәтелә, һәм һәр телевизорның теге экраны урынында гына ниндидер рәсем барлыкка килә. Менә карасагыз, эшләми торган телевизорларда хәтта бүлмәдәге утларның, ничек дип әйтим инде, бүлмәдәге утлар күренә. Утларның кая булганының отражениесе күренә. Бу башка сыймаслык результат. Менә карасагыз, менә бу лампочка, менә бунда да бар. Һәм менә буларда инде бер үк лампочкалар күрсәтелгән. Менә монда юк лампочка, димәк монда яктылыгы да юк. Һәм алар чыннап бер-берсе белән кисешә һәм бер-берсе белән ничек дип әйтим, бер-берсенә каршы килмиләр. Мәсәлән, шулай ук ниндидер утрауның видеосы. Ниндидер кешеләр йөри, алар бер-берсе белән ничектер аралаша, бер-берсе артыннан чаба. Һәм бу чынлап ниндидер башка сыймаслык результат булып тора, ләкин мин монда бер проблема күрдем. Әйдәгез, менә монда киләләр бит әле кешеләр. Менә бу кешеләргә карап карагыз әле. Аларга нәрсә була? Алар алга таба барган җирдән каядыр аска төшеп китәләр, югалалар. Бу инде ясалма фәһем ясаганын күрсәтеп тора, проблема булып тора, ләкин инде теге җентекләбрәк карамасак, без инде моны аңлый да алмыйбыз. Шул рәвештә инде менә карнавал бара урамда Кытайда. Кытай халкы инде Кытай яңа елын бәйрәм итәләр микән соң инде булар. Шулай ук теге чынбарлыкка ошаган кешеләрнең куллары, йөзләре барысы да теге чынбарлыкка инде ошаган. Монда инде ниндидер кошлар утыралар. Видео йөкләнеп бетә. Инде алар ниндидер бер елгада ауган агачта кунаклаганнар. Монда минем интернет чыдап җитми. Белмим нәрсә дияргә дә бу видеоларны карагач. Чынлап, хәзерге вакытта белмим, мультипликацион студияләр, фильм төшерү студияләре, бөтен кинопродакшннар аларның кирәге каламы? Мин бу сорауга җавап белмим. Шуңа күрә, әгәр дә инде сезнең теге видео барлыкка китерү, фильмнар барлыкка килү белән шөгыльләнәсегез килә икән, һәм инде сезнең профессиональ фильм төшерергә миллиардлаган акчагыз юк икән, бу сезнең өчен чынлап яхшы мәгълүмат. Ләкин менә бу технологияләрне кулланып, без чынлап профессиональ видеолар, фильмнар төшерә алачакбыз. Һәм бу инде теге кешелеклек
Моны өйрәнер өчен, миңа калса, безгә кирәк берәр ел. 1-2 елдан инде без моның бөтенесен дә чынга ашыра алачакбыз һәм бу чын-чында технология ягыннан бик зур мөмкинлек булып тора. Песи, берәү йоклый, песи аңа бәйләнә. Менә күрәсезме, песи борынына суккач, борыны да кекрәйгәне күренә, хәтта әйберен күзе кысылган. Һәм бу инде чын-чында кызык. Менә бу видеоларны теге, аларны шиксез карап утырып була. Алар бер вакытта да туйдырмый, чөнки алар чын-чында теге белмим инде нәрсә дияргә, чын-чында зур мөмкинлекләр ача безгә. Так, чатны карыйм әле. Видео монтажларга өйрәнергә өлгерми калмадым. Инде чыннан монда теге видео монтажлау әле һаман кирәктер дип саныйм, ләкин инде видео монтажлау өчен генә дә ясалма хакында миңа калса хәзер барлыкка килеп барыр. Шуңа күрә инде менә бу видео белән эшләү өлкәсе көннән-көн, елдан-ел җиңеләя барыр дип мин саныйм. Һәм инде аны безгә кулланырга өйрәнү генә кирәк. Шул рәвешле без инде шулай ук мәсәлән татар телле видеолар, фильмнар, мультфильмнар ясау белән шөгыльләнәсебез килә икән, без инде аны дистәләргә тапкыр очсызрак эшли алачакбыз. Чөнки безгә инде элек бик зур акчалар таләп ителгән ресурслар күбесе инде хәзер кирәк булмаячак. Шулай, Skytat кулланучыбыз инде боларның күбесен яхшы белә, яхшы күрә белә. Песинең тәпие сәер, этнең арткы аягы сәеррәк кебек тоелды. Болар инде барысы да ясалма фәһемдә әле хәзер бар. Ләкин инде боларны миңа калса алар тиз арада рәтләрләр һәм инде теге 5 видео ясап, 5 видеоның берсе яхшы булыр дип без гарантия бирә алабыз дип әйтү көчлерәк булыр инде. Ләкин инде барыбер 5 видеоның берсе яхшы булып чыгу ихтималы бик зур. Шуңа күрә инде моның ярдәмендә бик күп видеолар эшләп булачак. Mesela indi şundan qala başqa yasalma fəximlər də әле бик күп. Məsələn, бушлай әйтеп узмадым. Менә бу ясалма фәхим инде Sora дип атала. Аны менә ChatGPT-ни ясаган OpenAI ширкәте ясап чыгара шулай ук. Һәм бу модель әлегә халыкка кулланырга ачык түгел. Һәм инде моның сәбәбе бер, алар инде моның куркынычсызлык ягын бик нык тикшерәләр. Чөнки бу моның ярдәмендә инде мәсәлән, анда без теләгән нинди генә персонаж булмасын. Мәсәлән, инде Илон Маск белән белмим инде. Рәсәйнең берәр олигархын дуслаштырып, аларны бергә видеога төшереп, нәрсә теләсәк шуны ясый алабыз. Һәм инде моны шуңа күрә бик күп начар юлда кулланырга мөмкин. Шуңа күрә инде болар теге куркынычсызлык ягын карамыйча моны халыкка чыгармаячаклар. Һәм миңа калса әле болар моны тиз арада гына чыгармыйлар. Пока әлегә бу технологик демо безгә күрсәттеләр. Һәм бу технологияның ничек кулланылышы, бу технология безнең кулланылышка миңа калса әле тиз генә кермәс. Ләкин инде бөтен кеше ничек яшәп булганын аңлады һәм шуңа күрә миңа калса бу технологияның тормышка керүе ул инде 1-2 ел мәсьәләсе. 1-2 елда миңа калса без инде моның белән яшәячәкбез һәм бик күп эшләрне бу технологиядан башка булдыра алмаячакбыз. Шулай, нәрсә белән эшләп карап буласың дигәндә, мәсәлән, Runway дигән ясалма фәһем видео өлкәсендә бик көчле санала. Мәсәлән, мин аңа менә кыска гына текст яздым. Кызыл машина яңгыр яучы джунглида көндез тиз генә уза. Һәм инде һавадан бу төшерелә, һәм инде бик күп хайваннар монда сурәтләнә дигән. Һәм менә бу видеоны мәсәлән карый алам. Монда машина әз генә кәкрәрәк бара кебек. Ләкин инде ниндидер теге анимациялар монда барыбер нормаль. Бу инде әлбәттә ки ясалма бушлай ясалма фәһемнәр алар барыбер шикле. Һәм инде андый ук дәрәҗәгә әлегә җитмәде. Ләкин инде бу Runway-да бик күп төрле мәсәлән без эшләр эшли алабыз. Моның урынына без берәр монда инде кертелгән рәсемнәр юк. Хәзер тиз генә таба алмам микән? Аның инде бик яхшы мисаллары бар. Аларны мин хәзер тиз генә тапсам сезгә күрсәтермен дә. Хәзер бу Big of an area. теге әзерләргә җитешмәдем. Инде болар мәсәлән менә бу урманны билгелиләр. Һәм инде шуны
шунда әйбер җибәрә, томан җибәрәләр мәсәлән. Һәм инде ул томанның ничек йөргәнен модельләштереп, сайлап, алар инде менә шулай теге томан җибәрә алалар. Һәм инде чынлап фотореалистик бик күп эшләр эшләргә мөмкин. Һәм инде нәтиҗәдә менә мондый мәсәлән видео барлыкка килә. Менә бу видео бер картинкадан, бер фотографиядан инде булар менә шундай анимация ясадылар. Шуңа күрә анимацион студияләр өчен бу инде бик зур мөмкинлекләр ача дип уйлыйм. Һәм мәсәлән менә бу демодан карасак, монда алар менә калса менә шул ясалма фәһемне күрсәтәчәкләр. Так, юк, ансы дөрес видео булмады. Ләкин инде гомумән алганда менә шу ясалма фәһемнәрне бөтәсенә өйрәнсәк, алар ярдәмендә инде бик күп эшләр эшләргә мөмкин. Һәм бик күп эшләрне тизәйтергә мөмкин. Шулай, шуннан да кала әле мәсәлән Kyber дигән ясалма фәһем бар. Анда инде булган видеоны алып, аның стилистикасын үзгәртә алабыз. Мәсәлән, менә бу минуттагы бик данлыклы янып торучы этнең концепциясын алып, аны ниндидер теге джунгли видеосына үзгәртергә куштым. Монда инде ул песи тигрга әйләнә, моның янында инде башка хайваннар барлыкка килә. Һәм шул рәвешле инде монда инде теге анимация ясарга була. Шулай инде чын кешеләрне мультипликацион режимда шулай ук инде теге бары тик текст ярдәмендә аңлатып, аларны инде үзгәртергә була. Шуңа күрә без бу технологияны теге берничә сәгать аның белән эшләп карап, кулыбызны ияләндерсәк, монда инде чынлап теге яхшы видеолар, яхшы сыйфатлы видеолар ясарга була. Шуңа күрә инде буларны шулай ук истә тотарга һәм кулланырга өйрәнергә кирәк. Шулай кыскача алганда менә шуларны инде сезгә бүген күрсәтеп киләсем килгән иде. Кыскача гына теге йомгакласак, менә бу әйтелгән сүзләрне. Беренчедән, әгәр дә сез үзегезгә шаккаткыч булып тоелган берәр видео күрәсез икән, бу видеоның чын булуына сезнең бернинди гарантиягез юк. Чөнки булар бөтенесе дә ясалма фәһем ярдәмендә ясалган булырга мөмкин. Әйтеп узганымча инде менә язып, хәзер инде сезгә нәрсәдер сөйлим, менә шу мин сөйләгән арада менә бу аудио яздырыла. Һәм инде менә шу яздырылган аудионы мин менә бу сүзләрне мин әйтмим. Менә бу сүзләрне чынлап рәвештә видеода ясалма фәһем әйтә һәм бу инде чынлап хәзерге вакытта мөмкин. Һәм менә бу механиканы сез бик җиңел рәвештә куллана аласыз үзегезнең эшегездә, блогларыгызда һәм башкаларда. Әгәр дә инде мәсәлән сезнең берәр җирдә видеоблог алып барасыгыз килгән булса, һәм сез үзегезгә анда төшереп, монтажлап, нитеп йөрергә иренсәгез, менә бу HeyGen системасы, HeyGenга үзегез подписка сатып аласыз һәм инде бу видеоларны ясыйсыз. Анда бәясе аның ярты минутлап бара, ярты минуты $1. Ягъни ярты минуты 100 сум. Сез инде теге чын профессиональ рилс ясасагыз, анда аның бер видеосы миңа калса берничә меңгә төшергә мөмкин. Шуңа күрә шуларга караганда инде бу гади видео күпкә азрак төшергә мөмкин. Һәм инде бу чынлап безгә бик зур мөмкинлекләр ача. Башка ясалма фәһемнәр шулай ук. Инде әгәр дә сез менә ниндидер өлкәдә кулланырга теләгегез туган булса, һәм аны ничек кулланып була икән дисез икән, яки аны хәзер менә монда чатка яза аласыз, яки инде дәрестән соң, вебинардан соң Telegramда чатта язсагыз, без инде ул турыда сөйләшеп ала алабыз. Telegramда чатта язсагыз, инде анда күбрәк кеше кушылып, күбрәк кешенең эксперт фикерендә без анда күрергә мөмкинбез. Шулай, монда чатта бер сорау күрәм, кануннар, этик нормалар булырмы дигән. Бу өлкәдә әле артык дөньялык алга китмәде, чөнки әле бер кеше дә бу технологияны аңламый. Бу технология көннән-көн үсә. Ягъни инде бер теге кануни база ясап, аның белән яшәп булмый, чөнки инде иртәгә технология башка. Инде ул кануннар кабул итү еллар буе, айлар, елларга сузыла торган процесс, шуңа күрә әлегә кануни база юк. Гомумән алганда, минем аңлавымча, менә бу ясалма фәһем ясалган видеоларның ничек әйтим инде, авторлык хокугы мәсьәләсе киленмәгән. Минем аңлавымча, ул әле хәзерге вакытта бер кешегә дә, бер кешенеке дә була алмый. Аны ясаган компанияныкы да, ягъни технологияныкы да һәм кешенең үзенеке дә булып санала алмый. Шуңа күрә булар инде әлегә теге хокукый яктан киленмәгән мәсьәлә. Һәм инде менә шу мәсьәләне әле без җәмгыятебез бик күп тапкыр инде киләсе елларда әйләнеп кайтыр дип уйлыйм.
Шулай. Менің шуның белән сүзем тамам. Сорауларыгыз булса языгыз, сорауларыгыз булмаса инде тарала да алабыз. Bir sorayım hele. Ая, Bir çet el jurnalistinin bir fikrin işittim şu günlerde. Şu yasalma fahim bir yakşı kirek bara, iskusun intelek. Eğer de şu fond bilen tirse bir neçe yıldan 90% kişi işsiz kalacak diye. Anda tendensiya kişini alıştırıp ni funksiyalarını alıştırу mümkünlüğü perspektivisi var mı? бик яхшы сорау, рәхмәт бик зур биргәнегез өчен. Гомумән алганда, ия. Мәсәлән, креатив индустрияләрдә бик күп кешенең эшен алыштыру мөмкинлеге бар һәм зур. Nindi professiyalarını azad itergen mümkün? İşsiz kaldırga yaki kıskartıra işlevçiler sonu. Әйе, менә тарихка күз салсак, мисал теге трактор барлыкка килү авыл хуҗалыгында бик күп кешене эшсез калдыра. Зур комбайннар барлыкка килү тагын да бик күп кешеләрне тегенең эшен ала. Шул ук вакытта мәсәлән инде машиналар барлыкка килү, интернет барлыкка килү, телефон барлыкка килү бик күп кешеләрнең эшләрен алды, ләкин шул ук вакытта башка бик күп кешегә эш тудырды. Шуңа калса, шуңа күрә мин үзем теге кешеләр эшсез калачак, кешегә эш булмаячак дигән фикергә ышанмыйм. Дөресрәге, мин аны бик зур, аның ихтималлыгы зур дип санамыйм. Аның ихтималлыгы әлбәттә ки бар, ләкин миңа калса инде яңа эш урыны барлыкка кешенең ниндидер эш профессиясе кысрыкланган саен яңа эш урыннары барлыкка киләчәк. Һәм инде алар менә шуңа күрә кулга кул тотынып барачаклар дип саныйм. Нинди профессияләр дигәндә, монда инде мәсәлән, ясалма фәһем нәрсәне яхшы эшли белә. Мәсәлән, ясалма фәһем текстны яхшы яза. Шуңа күрә инде урта кул техник рәвештә текст язучы профессияләр, монда инде теге зур эзләнүләр алып баручы журналистларны әйтмим, теге урта кул бары тик теге яки текстны күчереп язучы, яки чит телдән материалны тәрҗемә итеп язучы журналистларның урынына баса алачак. Әлбәттә ки, һәм шуңа күрә инде ул күп кешеләрнең эше кимергә мөмкин. Мәсәлән, инде гадәти аудионы расшифровка ясаучы кешеләр бар дип беләм мин журналистик өлкәсендә зур изданиеләрдә, аларның эшен ясалма фәһем бик тиз рәвештә алыштыра. Шулай ук, мәсәлән, инде видеоларга озвучка ясаучы кешеләр, аларның инде кирәге бик нык шикләнә. Мәсәлән, шул ук белмим инде анда җырчыларның, актерларның, аларның менә бу уникаль авторлык хукуклары, уникаль тәҗрибәләре, алар инде аларның да кыйммәте кимергә мөмкин. Чөнки инде алар йөзе белән яки башка кеше йөзе белән менә бу мимиканы, актерлык осталыгын инде ясарга мөмкин булачак. Шуңа күрә монда шулай ук ул кысыкланырга мөмкин. Гади дизайн ясаучы, гади видео төшерүче, гомумән контент белән күп эшләүче кешеләрнең күбесенең ролен алыштырырга мөмкин. Миңа калса, колл-центр операторы дигән профессия юкка чыгачак бик тиз арада. Аларны инде автоматлаштырып бетерә, бик актив рәвештә автоматлаштыралар. Һәм инде шуңа күрә миңа калса, менә бик күп профессияләрдә, мәсәлән, иң яхшы 10% кешенең эшенә бернинди зыян килмәячәк. Чөнки әле кеше бик яхшы профессионал, ясалма фәһеме караганда күпкә яхшырак үз эшен эшли. Ләкин инде астагы 90% теге гадирәк эшчеләр, гадирәк профессионаллар, аларның, мәсәлән, программчылар да хәтта, чөнки программчының кодын ясалма фәһем шулай яхшы яза белә. Һәм инде аларның эше дә инде ясалма фәһем тарафыннан кысырыкланырга мөмкин. Шуңа күрә миңа калса, монда инде аерым профессияләрне атаудан бигрәк профессиянең иң алай уста булмаган кешеләрен әйтергә кирәктер. Күпчелек профессиядә инде менә шундый кешеләр, артык теге зур профессионал булмаган кешеләр, минемчә, аларның инде рольләре күпкә кимәячәк. Шулайрак. Тагын бер Мизилә. Bu yasalma fahim saytına Telegram'daki bitke koyuldu. 2 mi 3 mi video koyuldu. Bugünkü videoda koyulacak bitindi. Nice video var sizde? Raynur'un dersi koyulmadı diye anladım ben. Менә Райнурның дәресе безнең анда техник көндәр авырлыклар килеп чыкты. Шуңа күрә без инде аны ахырына җиткерәчәкбез. Ул видеолар безнең бар. Шуңа күрә без ул видеоларны куербыз дип уйлыйм.
Инде вебинар видеосы болмаячак, чөнки анда Райнурның ноутбугы үлеп алды. Шуңа күрә аның видеосы сакланмаган. Кызганычка каршы. Ләкин инде Райнурның яздырып куелган видеолары бар. Шул темага карата. Шуңа күрә аларны инде без куербыз. Һәм инде менә бу вебинарны да без алай башлап куербыз. Безнең инде тулы видеолар саны хәзергә безнең чыкты 3 видео. Икесе ChatGPT буенча, дөресрәге, берсе ChatGPT буенча, икесе гомумән ясалма фәһем тематикасы буенча. Һәм инде менә бу 4-нчесе булачак видео турында. Һәм инде рәсем ясауга багышланган шулай ук видеолар безнең чыгачак. Райнурныклар. Һәм инде безнең калып килә алга таба 2 дәрес. Берсе инде аның аудио буенча, аудио белән эшләү буенча. Һәм ахыргысы менә шуларның теге без карабызган бөтен нәрсәне йомгаклап, аларны инде бер калыпка җыеп, берәнди теге менә буларның бөтенесен бергә ничек кушарга, бергә ничек кулланырга дигән дискуссия форматында инде ахыргысы узыр дип уйлыйм. Шуңа күрә безнең туплам 6, 7, 8 видео булыр дип саныйм. Инде бәлки безнең илһамыбыз артып китсә, бәлки әле өстәмә видеоларда, дәресләрдә эшләрбез. Шуны да әйтеп узасым килә, без инде менә бу цикл курс белән генә шикләнмәбез дип уйлыйм. Чөнки инде бу безнең циклның төп максаты менә бу технологиягә ниндидер бер күзәтү ясап чыгу. Ул технологияның нәрсә эшли алганын менә өстән генә карап чыгу. Безнең инде алга таба теләгебез бар, менә шу технологияләрне белү белән генә шикләнмәү, инде аларны конкрет проектларга салып, конкрет проектлар калыбына салып, инде аның буенча, мәсәлән, аерым курслар яздырырга, мәсәлән, шул ук видеоларны, фильмнарны тәрҗемә итү буенча ничек ясалма фәһемне кулланырга, аны теге бергә практика эшләп, шундый теге төрле курслар без ясарбыз дип уйлыйм. Шуңа күрә әгәр дә сезнең инде теге аерым сорауларыгыз, аерым теләгән тематикаларыгыз һәм эшләрегез бар икән, аларны безгә җиткерә аласыз. Без инде ул турыда да шулай ук материал чыгарбыз дип уйлыйм. Гомумән алганда, менә хәзер теге татар телле ясалма фәһем тематикасын минем үземнең бик үстерәсем килә. Чөнки бу безгә чын-чында бик зур технологик мөмкинлекләр ача. Шуңа күрә инде сезнең гомумән бу өлкәдә бер нәрсә эшлисегез килсә, инде чатта язып узганымча текстлар ясап, берәр нинди теге текстлар рәвештә дә шулай ук ясалма фәһем яңалыкларын, аның өйрәтүләрен эшләп барырга теләгегез булса, шулай ук миңа языгыз. Миңа кемнәрдер инде чатта язган иде, гафу итегез, мин әле җавап бирергә җитешмәдем. Инде ялларда мин сезгә барыгызга да кемнең теләге бар, личкага язып чыгармын дип саныйм. Шулай, шундыйрак фикерләр. Бүгенге видео кайчан чыгачак? Бу безнең инде монтажчының эшеннән торачак, киләсе атна башы дип саныйм әйдәгез. Дүшәмбе, сишәмбе көннәрендә. Инде сакка сузыла башласа, без сезгә ул турыда җиткерербез. Ләкин гадәттә бер 3-4 көн эчендә монтажлап җитешәләр иде ахыр. Шулай, чатны карасак, Рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. Чатны карасак, монда ясалма фәһем футбол уенын күрсәтсә, аны кеше карамаячак, белмибез. Карарбыз. Ясалма фәһем футбол матчын күрсәтә башлый икән, анда инде ниндидер кызыклы форматларын миңа калсан уйлап табачаклар, һәм инде бәлки ул тагын да кызыграк булыр. Кем белгән? Күз күрер. Дөньяның кая барып җиткәнен без инде белмибез. Чөнки инде кешеләр бит инде бик кызыксынып виртуаль футболны уйныйлар. Аның башкалар кешеләрнең уйнаганын карыйлар. Шуңа күрә ни өчен алар ясалма фәһем язган футбол турнирын карамасындар. Анда миңа калса шулай ук бик күп кызыклы яңа форматлар әле барлыкка килер дип саныйм. Шуңа күрә без белмибез. Күз күрер. Шуңа күрә мин теге футурологларның миңа калса эше хәзер бик авыр. Безнең дөньяның кая барганын миңа калса фаразлау ул бик авыр мәсьәлә булып тора. Чөнки технологик революция без инде аннан соң дөньяның нинди рәвешкә киләсен миңа калса без әле аңлап та бетә алмыйбыз. Менә бу диджитал ярышларын, уеннарын үзең карыйсыңмы, юкмы? Кызганычка каршы мин әле аңа барып җитмәдем. Миңа ул теге концепция ягыннан бик кызык формат булып тоела. Ләкин мин бу көннәрдә әле чын-чынлап аны карарга, аңа игътибар юнәлтергә вакытым җитмәде, кызганычка каршы. Ачылыш церемониясын карадыңмы? Юк, шуңа вакытым җитмәде. Мин сиңа аның видеосын җибәрәм. Ярар. 1 сәгать ярым. Кара син аны. Ярар, миңа теге тиз генә перемотка белән булса да карап чыгармын, алай булса. 1 сәгать ярым. Ага, аңладым.
Шуннан соң үзеңнең киләсе дәрескә фикерләрең туар мөгаен. Минем бик күп да әлегә әйтмим генә. Ярар. Турыда да бер сөйләшеп аларбыз. Так, мында тагын бер комментарий бар. Әйе, бу ясалма фәһемне теге легаль өлкәгә ничек күчерү ягыннан чынлап та күпчелек инде компанияләр, мәсәлән, күпчелек масса мәгълүмат чаралары, зур масса мәгълүмат чаралары менә шу ясалма фәһемне эшләүчеләр белән контракт төзиләр, шунчындап инде аларга аларның теге мәгълүматы өчен акча түләнә. Мәсәлән, шул Нью-Йорк Таймс кебек, Guardian кебек зур масса мәгълүмат чаралары, алар инде ясалма фәһемгә, OpenAI-га һәм башка компанияләргә үзләренең мәгълүматларына куллану лицензиясын саталар. Шуның кебегендә менә монда Skytat кулланучыбыз, Римма, син буласың микән ул? Инде Adobe-ның да һәм башка компанияләрнең дә рәссамнарга роялти түләве турында язып китте. Шуңа күрә бу процесс шулай ук бара. Хокукый рәсми өлкәдә миңа калса бу өлкәдә шулай ук теге ниндидер прогресс инде булачак. Чөнки кешелек булай билгесезлектә алга таба миңа калса яши алмаячак, аңа инде билгелелек кирәк булачак. Бу инде нәрсәгә безне илтер, ансын инде без соңрак синең карарбыз. Шулай. Мин инде видеоны туктатам. Барыгызга да зур рәхмәт. Инде киләсе очрашуларга кадәр дип әйтим дә без сезнең белән хушлашыйк. Рәхмәт бик зур. Фикерләрегезне, идеяләрегезне Telegram чатына китерсәгез була. Инде барысын да сөйләшеп алырбыз. Рәхмәт бик зур барыгызга.